Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Һәр вакыт дулкынландыргыч һәм тантаналы көн чалда 75 мең мәктәп укучылары өчен кыңгырау яңгырады. Чаллы шәһәр һәм республика көнен бәйрәм итте. Чаллы халкын нинди сюрпризлар көтте? 1 сентябрь һәр вакыт дулкынландыргыч һәм тантаналы көн. Дуслар белән очрашу, хис кичерешләргә чикләр юк. Бүген 75 меңгә якын укучы Чаллы мәктәпләренә китте. Шәһәр мэры 19-нчы мәктәпнең тантаналы линейкасында булды. Бүген әлбәттә 1 сыйныфларга аерым игътибар бирелә. Нәкъ менә алар төп геройлар. Балалар мәктәпләргә нинди кәеф белән килә? Бу хакта алдагы минутларда. Бу укучылар өчен дә, әти-әниләр өчен дә мөһим һәм истәлекле көн. Гадәттәгечә тантаналы линейкалар, флаг күтәрү һәм гимн башкару белән башлана. Тантаналы линейкалар, чәчәкләр, укытучылар һәм дуслар белән очрашулар, мондый мизгелләр мәңгегә хәтердә калачак. Алда дәресләр, кызыклы фәннәр, олимпиада һәм конкурслар, мөһим башлангычлар һәм зур җиңүләр. Особый праздник у наших учеников, детей. У кого-то впереди выпускные экзамены, у кого-то у наших малышей это первый шаг. Мы хотели бы всем, без исключения учащимся нашего города, данной школы, пожелать успехов, новых свершений и, безусловно, всего самого доброго. 19-нчы мәктәп директоры Анастасия Захарова игътибар һәм башкарылган эшләр өчен коллектив исеменнән шәһәр җитәкчелегенә рәхмәт белдерде. Яңа уку елына бирдә ашхана капиталь төзекләндерелгән, ризык әзерләү өчен заманча җайланмалар урнаштырылган, җиһазлар һәм савыт-сабалар яңартылган. Шулай ук укытучылар өчен аерым киңлек барлыкка килгән. Все в рабочем состоянии? Да, электрокотел. Мәктәптә Чаллы мэры 1 сыйныфларга аерым игътибар юнәлтте. Ощущает, что будет классно в первом классе. Потом мы, когда будем переходить из класса в другой уже класс, все равно будет хорошо, потому что мы будем получать знания. Я очень рада, что у нас происходят такие изменения, потому что в школе уже больше 50 лет, и такие изменения делают только шаг к лучшей жизни. 19-нчы мәктәп 1 миллион сум күләмендә шәһәр мэры грантына лаек булды. Капиталь төзекләндерүгә килгәндә 19-нчы мәктәптән тыш тагын 6 мәгариф учреждениесендә туклану блокларына төзекләндерү үткәрелгән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 1 кыңгырау мәктәп укучылары өчен генә яңгырамады. Бүген белем көнен булачак укытучылар да билгеләп үтә. Мөгаллимнәрнең саны 1400 кешегә артыр дип көтелә. Нәкъ шул кадәр 1 курс студентлары үзләре өчен бу һөнәрне сайлаган. Аларны котларга хезмәттәшем дә барды. 5500-дән артык студент укыячак, шуларның 1400-гә якыны 1 курс студентлары. Алар билгеләп үткәнчә 1 сентябрь алар өчен үзенчәлекле көн. Ул бәхетле дә, шул ук вакытта дулкынландыргыч та. 1 сентябрь инде ул бөтен Россия өчен дә бәйрәм инде, минем өчен генә түгел. Борчылам, чөнки 1 тапкыр әле кайберсе белән инде дуслаштым. Бик ошый. Студентларны, булачак укытучыларны белем көне белән котларга Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагойгина килде. Аның сүзләренә караганда, бу иртәне кем белән үткәрәчәгенә ул хәтта шикләнмәгәндә. Когда у меня возник вопрос, а с кем же встретить утро 1 сентября, ответ был готов. Конечно же, с будущими педагогами и со своим любимым коллективом любимого педагогического. Бу яңа уку елында Чаллы дәүләт педагогика университетында белем бирүнең яңа юнәлеше Сурда педагогика ачылды. Бу вузда булган бердән-бер үзгәрешләр түгел. Мәсәлән, педвузга педагогик кадрлар әзерләүнең яңа программасын керттеләр. Безнең студентлар, укучылар ориентация практика буенча мәктәпләрдә күп эшләрләр алар. Шунарга безнең образовательный процесс
яңартылган. Уку йорты хезмәткәрләре фикеренчә, бу система эштән җибәрүләр санын киметергә мөмкинлек бирәчәк, бигрәк тә яшь белгечләр арасында. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Йоршылы шәһәр һәм республика көнен бәйрәм итә чарада шәһәр мэры Наил Мәһдиев та катнашты. Безнең төшерү төркемендә читтә калмады. Якты кадрлар безнең төшерү объективына эләкте. Предлагаем вам присесть в нашу остановку, загадать желание и почувствовать единение с городом. Пройдемте? Шәҗәк фестивале республика көненең һәм шәһәр көненең чын бизәге булды. Традиция буенча ул яр буе парка майданында узды. Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын талантлы осталар иҗат иткән 20дән артык күләмле композиция сөендерде. Смотрим на цветы, смотрим на солнце. Айрым игътибарны бәхет кошлары уникаль композициясе яулады. Үсәктә ике мәхәббәт кош, ихлас мәхәббәт символы. Кошлар үзләренең канатларында иң кыйммәтле бүләкләр, чиксез мәхәббәт, шатлык, нык дуслык һәм чәчәк ото алып киләләр. Җиңүнең 80 еллыгы кысаларында бәйрәмдә шулай ук чәчәк һәм җиләкләрдән 30лап панно күрергә мөмкин иде. Бу эш өстендә мәгариф, яшьләр, мәдәният өлкәләре эшчеләре хезмәт куйган. Использовали, как вы видите, да, только цветы, только, скажем так, растительного происхождения. Вот. Делали с энтузиазмом, с радостью, с гордостью. Бәйрәм чарасы майданның төп сәхнәсендә дәвам итте. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да белем көне белән тәбрик итәм. Санаторий «Радуга». Пенсионерам бесплатный трансфер и теплый прием. Широкий спектр лечебных процедур. Оздоровление природой. Трехразовое питание халяль. Звони, бронируй. 20 56 26.